Зейнің ауыл жерліклері башлықлары бу юлы яңа Спасқа келді. Район башлығы катнашында күчмә семинар бара. 4 авылны Ирне, Кеше Бүсерек, Иске Бүсерек яңа Спасны берләштергән жерлектә барлыгы 330 кеше яши. Авыл жерлеге башлыгы Наталья Танчук семинарда катнашучыларны авылның көнкүреше белән таныштыра. Күпләп сарымсак үрчетү белән шөгыльләнүче фермер Марат Зиядинов эшчәнлеге күпләрдә кызыксыну уятты. 2016 елда крестьян фермер хуҗалыгы оештыра. Сарымсакны Россия төбәкләренә кадәр узата. Посевных площадей максимально доходили до 19 гектар. Сейчас в связи с тем, что поливальную машину купили, то есть урожайность выше, площадя уменьшили. Ну и, соответственно, планируем открыть переработку. Сложность чеснока еще в чем? Автоматизировать невозможно. То есть полностью ручной труд. Яңа Спаста тагын бер шәхси ярдәмче хуҗалык иясе Анна Была исә күпләп мөгезле эре терлек дуңгыз сарык тота. Выйдя на пенсию, я увеличила свое хозяйство, с хозяйством мы всегда жили. И единственный минус в сельском хозяйстве, ребята. Огромный труда, но не хватает времени. 24 часа в сутки – это очень малый промежуток. Семинарда катнашучылар тарихи авылның истәлекле урыннарында булдылар. Бой Милгунов йорты, Алпавыт Левашов истәлегенә куелган кабер ташы җирлектә мәдәни мирас объекты булып тора. 2 ел элек республика программасы буенча заманча уңайлыклары булган фельдшер-акушерлык пункты да ачылган. Бик Ватан сугышында катнашучылар истәлегенә яңартылган һәйкәл башлангыч мәктәп эшчәнлеге белән дә таныштылар. Семинарның пленар өлеше авыл мәдәният йортында узды. Шәхси ярдәмче хуҗалыкларга ярдәм чаралары, үзара салым программаларын гамәлгә ашыру, диспансеризацияның мөһимлеге хакында чыгышлар яңгырады. Район газеталарына язылу кампаниясе бару турында да искәртеп үттеләр. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.